Исемісіз эфирда Татарстан хабарларының төп шығарылышы студияда мен Фәнис Камал эшлейм, бүгін біздің программада. Қазан форумның бірінші күнінде Қазан халяль маркет ашылды. На сегодняшний день мировой рынок халяльной продукции развивается очень динамично. Халяль ярминкеге біріншілерден болып Рүзәл Шариповта барып қайтты. Түбәнкамада бақшашылық шirketlerine газ суздылар. Россия президенті Владимир Путинның юлламада яңғыратқан күрсәтмәсе Татарстанда ничек тормышка ашырыла? Тулырак Рания Абдрахманова материалында. 12 июньдә БРИКС илләре уеннары башлана. Уку йортыннан безгә билетлар ниләр биргәч, мен сразу же барырга булдым. Бик кызык булыр дип көтәм. Казан кунакларына каршыларга ничек әзерләнә һәм күпме илдән спортчы киләчәк? Чулпан Касымова таныштырыр. Отаның төп вакыйгасы Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумы. Татарстанга кунаклар, делегатлар җыела. Бүген программа буенча беренче зур вакыйга узды. Халяль ярминке эшли башлады. Ул Казанның агросәнәгать паркында урнашкан тантанада Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов белән чит илләрдән килгән мәртәбәле кунаклар катнашты. Ярминкәдә 5000 төрдәге товар тәкъдим ителә. Алар барысы да халяль. Бүген Россиядә шәригать кануны буенча эшләүче һәр 5нче оешма Татарстанда урнашкан. Безнең җитештерүчеләр елдан ел чит илгә сату күләмен арттыра. Бүген ачылыш тантанасында хәбәрчебез Рүзәл Шарипов та бар иде. Ул фермер эшмәкәрләрнең ислам стандарты буенча эшләү үзенчәлекләре белән кызыксынды. Казанның агросәнәгать паркы бу көннәрдә биредә бөтен дөньядан диярлек җыелган эшмәкәрләр 5000ннән артык товарларын сата. Барысы да шәригать кануннары буенча җитештерелгән. Халяль азык-төлектән тыш биредә халяль стандартлары буенча ясалган савыт-саба, кием-салым һәм бизәнү әйберләре дә бар. Киштәләрдә 68 оешма җитештергән эшләнмәләр, 8 илдән 9 компания килгән. Иран, Кыргызстан җиләк җимешләре, Төркия тәмтемнары, Азәрбайҗан, Шри-Ланка шәйләре бар. Кайдан гына булсалар да кунакларны түбәтәйле егетләр каршылый. Салам алейкум. Сәүдәрәтләреннән беренчеләрдән булып Рөстәм Миннеханов узды. Ул Татарстанда халяль ярминкә оештыруның күркәм традициягә әверелгәнен искәртте. Биредә эшмәкәрләр сәүдә өлкәсендә элемтәләрен ныгыта ала. На сегодняшний день мировой рынок халяльной продукции развивается очень динамично. Только в Татарстане насчитывается более 100 производителей продовольственных товаров по стандарту халяль. Отрадно, что эти товары активно экспортируются в страны ближнего и дальнего зарубежья. Каждое пятое производство сегодня в России, которое работает по стандартам халяль. Россиядә халяль стандарт буенча эшләүче һәр 5нче оешма Татарстанга туры килә. Мондый продукциягә ихтыяҗ бөтен дөньяда арта. Чөнки халяль югары сыйфатлы, тәмле һәм файдалы дигәнне аңлата. Ул эчке базарны ныгытып, экспорт күрсәткечләрен арттыру мөмкинлеге бирә. Татарстанда халяль стандарты буенча эшләүче 100 компаниянең 20се товарын Монголия, Бразилия, Гыйрак, Мисырга сатам. Сөт ризыклары, ит, кондитер эшләнмәләре экспортка китә. Узган ел Татарстанлылар шул рәвешле 11 миллион доллар акча эшләгән. 2022 ел белән чагыштырганда бу 17%ка күбрәк. Быел табышны тагын 5 миллион долларга арттырмакчылар. Безнең халяль продукциясын республикада без 3 елдан артык инде целенаправленно шөгыльләнәбез. Ел саен безнең бу показательләр арта, ел саен безнең предприятиеләр арта. Бүгенге көндә безгә килгән, бу көннәрдә килгән предприятиеләрдә Малайзиядан, Ираннан, Оманнан, икенче илләрдән аларның теләкләре бар. Безнең у предприятиеләрне әйләнеп чыгып, үз күзләре белән күреп, карап чыгарга. Кайбыштан Динар Хамидуллин 25 ел үгез һәм сыер ите сатам. Үзе мөселман, шуңа гомер буе халяль стандартларга тугры калып эшли. Елына 50 тонна ит сатам. Аның сыйфатлы булуын белеп сатып алучылары Мәскәү, Екатеринбургтан килә. Моннан барасы булмагач эшмәкәрләр өчен юл чыгымы юк. Гомер буе шул халяль белән генә иткәчтә инде безгә берни авырлыгы да юк. Беренче урында үзебезгә самый югары стандартны бирәбез инде. Чөнки базар булгачтан конкуренция дигәндә үзебезнең постоянный клиентларны да подводить итәргә тырышмыйбыз. 5-6 ел безгә генә йөрүчеләр дә бар. Менә Пермь җитештерүчеләренең балдан ясалган дарулары, продуктларын 17 мөселман иленә 35 ел саталар. Бу балавыз, балдан ясалган май, витаминнар, шәригать кануннары буенча бал корты изге бөҗәк булып санала. Шуңа мөселманнар арасында ихтыяҗ зур диләр.
химия кіріп кетті бик каты. Җирне эшкәртәләр, алар бал кортларына бик зур зыян китерәләр. Тырышабыз инде химиядан читләшергә. Ярминкәгә Әфганстаннан шамаил, түбәтәйләр алып килгәннәр, алар товарын Төркия аша башка дәүләтләргә сата. Нинди дә булса эшләнмәгә дуга Коръән сүрәләре язылган икән, ул Аллаһ Тәгаләгә якынаю өчен эшләнгән дигән сүз. Шуңа һәр шамаил хәләл стандартларга туры китерелгән. Әлегә без продуктларыбызны Татарстанда сатмыйбыз. Казан форумда яңа хезмәттәшләр табып, сезнең эшмәкәрләр белән бергә эшли башларга ниятлибез. Хәләл ярминкә мәйданын берничә атна элек әзерли башладылар. Агросәнәгать паркында хәрәм азык-төлек сатучыларның сәүдә нокталарын ябып, бөтен җирне чистартып чыгалар. Ярминкә монда икенче тапкыр оештырыла. Узган ел җитештерүчеләр 20 миллион сумнан артык продукция саткан. 40 мең кеше килгән. Быел да шулай булыр дип исәплиләр. Ярминкәнең зурлыгы шаккаттырды. Ливиядә дә мөселманнар бик күп. Шуңа сезнең эшчәнлек белән танышу безнең өчен бик әһәмиятле. Барысын килеп күрү мөмкинлеге булган өчен рәхмәт. Без хәләл маркет өчен килдек әйе. Без хәләлне ашыйбыз. Сыйфатлы да инде, тәмле дә, балаларга да күп чаршый ашатабыз инде. Ит алдым, хәләлне, говяжий, индейка, менә. Шул итләр безгә ошый. Хәләл ярминкә якшәмбегә кадәр иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миннеханов бүген туган авылым комплексы белән танышты. Казан форум вакытында бирегә туристлар күп килер дип көтәләр. Рәис мондагы әзерлекне карады. Туган авылым хәләл стандарты буенча махсус комитетның сертификатына ия. Бу исемлектә 6 кафе, ресторан да бар. Рөстәм Миннеханов һөнәрчеләр эшләнмәләре һәм фермерлар продукциясе ярминкәсен карап чыкты. Никах үзәгән гастрономия театрында булды. Узган ел бирегә 1 миллион 300 мең турист килгән. Бүген Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев Төркиянең Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Танжу Билгич белән очрашты. Ул безгә Россия ислам дөньясы халыкара икътисади форумында катнашу өчен килгән. Минтимер Шаймиев аңа Яңарыш фонды эшчәнлегенә багышланган күргәзмәне күрсәтте. Борынгы Болгар, Зөя утрау шәһәрен торгызу, Болгар ислам академиясын төзү, Адымнар мәктәбе турында сөйләде. Шулай ук ике республика арасындагы хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Танжу Билгич Татарстан белән Төркия товар әйләнеше күләме буенча Россия төбәкләре арасында беренче урында тора диде. Очрашуда мәдәният, мәгариф, тел һәм тарихи мирасны саклау турында да сүз бара. Бүген Рөстәм Миннеханов хөкүмәт йортында Россия православие чиркәве делегациясе белән очрашты. Аны Мәскәү һәм бөтен Русь изге патриархы викария Волоколам митрополиты Антоний җитәкли делегация Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышында катнашачак. Узган ел патриарх Кирилл килде. Ул Казан форумында шәхсән катнашты. Безнең республикага булган игътибарыгыз өчен рәхмәт диде Рөстәм Миннеханов. Ул рухи кыйммәтләрне, милләтара һәм динара татулыкны ныгыту буенча бергәләп эшләүнең мөһимлеген искәртә. Шулай ук СВОда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм турында сүз барган. Рөстәм Миннеханов Татарстан, Башкортстан, Чечня, Саха, Якутияның фәннәр академияләре президентлары белән очрашты. Хөкүмәт йортында инновациялар һәм фәнни техник тармакта хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Төбәкләрдә әлеге фәннәр академияләре белән эшләүнең уңай нәтиҗәсе бар ди Татарстан рәисе. Фәннәр академияләре берлегенең максаты фәнни тикшеренүләр өчен уртак проектлар булдыру, җәмгыятьнең фән тармагындагы проблемаларын бергәләп чишү, өстенлекле проектларга ярдәм күрсәтү. Бүген көндезге 11-нче яртыда Лаешның Усат авылында газ шартлап бер йортта янгын чыга. Ут шунда ук түбәне чолгап ала, тәрәзәләрдән куе төтен чыга башлый. 64 һәм 68 яшьлек ике ир-ат зыян күргән, аларны республика клиник хастаханәсенә алып китәләр. Берсенең өстенә бүрәнә төшкән булырга мөмкин. Ике катлы бу йорт 1963 елда салынган. Аны төзекләндереп булырмы, юкмы икәнен хәзер белгечләр тикшерә. Хукук сакчылары исә гадәттән тыш хәлнең ничек килеп чыгуын ачыклый, бүген йортка газ бирү туктатылган була. Йортсыз калган 12 кешене Волга яшьләр үзәгенә күчерәләр. Зыян күргәннәрнең исемлеген төзү әле дәвам итә. Документлары күп кеше янгандыр дип уйлыйм мин. Хәзер без кешеләрне барысына барлыйбыз. Алар барысы башар вакытында өйдә түгел иделәр. Кешеләр эштә, командировкада. Бүген беренче кешеләрне тынычландырырга, аларга ярдәм итәргә, ашатырга, чәтергә, инде беренче вакытта йокларга урын табырга бу эшләрне без башкардык.
Татарстанның гидрометеорология үзәге кисәтә, бүген төнлә һәм иртәгә иртән республикада температура урыны белән -7 градуска кадәр төшәчәк. Казанда -4 градуска кадәр булырга мөмкин. Көндез исә җылытачак. Иртәгә көн дәвамында температура +15 градуска кадәр күтәрелер дип фаразлана. Бүген Түбән Кама районында 2 бакчачылык ширкәтенә газ бирделәр. Зәңгәр ягулыкны җибәрү тантанасында видеоэлемтә аша Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов һәм Газпром Межрегионгаз оешмасы генераль директоры Сергей Густов катнашты. Яңа газ үткәргечне Владимир Путинның юлламада әйткән күрсәтмәсе буенча төзегәннәр ул социаль газлаштыру программасына бакчачыларны да кертергә кушкан иде. Беренче карлыгач турында Рания Абдрахманова. Разрешите осуществить пуск газа в домовладение. Пусть разрешаем. Разрешаем. Ура! Экранның бір ягында Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов, Газпром Межрегионгаз оешмасы генераль директоры Сергей Густов, Газпром Трансгаз Казан оешмасы генераль директоры Рөстәм Усманов. Икенче якта Түбән Кама җитәкчелеге һәм берничә авыл халкы. Бүгеннән районда тагын 100 хуҗалык газлы булды. В этом году уже мы в Нижнекамском районе запускаем второй объект, который даст, второй объект, более 100 домохозяйств получат сетевой газ. Это огромная поддержка. А в целом, Иванович, хочу поблагодарить руководство, прежде всего нашего президента Владимира Путина за эту программу беспрецедентную. Высокими темпами идет догазификация в Республике Татарстан. Татарстанда газлаштыру зур темплар белән бара. Россия президентының зур федераль проектына кушылганыгыз һәм аны тормышка ашырганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Моның өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Социаль газлаштыру программасын зурайтып, аңа бакчачылык ширкәтләрендә кертү турындагы күрсәтмәне Владимир Путин быелның февралендә федераль җыенга юлламасы вакытында әйткән иде. 3-4 ай эчендә Түбән Камада 2 ширкәт, Чайка һәм Строитель бакчачылары газлы булды. Моның өчен 8 чакрымга труба сузганнар, ул 100 йортны җылылык белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Монда 1945 елдан бирле яшим. Гомер буе газ булмады. Хәзер менә яхшы газ бирделәр. Аңа кадәр электр плитәсендә пешереп, мич утын ягып яшәдек. Дом очень большой, двухэтажный. Безнең йорт 2 катлы. Аны бит җылытырга кирәк. Электр белән җылыту кыйммәткә төшә. Кышын 15 мең түләү килә иде. Газ даими килсен өчен аны 3 пункттан бүлеп җибәрәләр. Ихлас мулласына котлыйм бу бәйрәм белән. Әле мин үзем хәтерлим, ничек менә газ керткәнне. Сейчас благо до каждого дома это доводится, поэтому дай бог, куанычын күреп яшәгәнсез. Татарстанда газ кертү өчен 25 мең гариза язылган була. 18 мең ярым йорт янына газ трубасын китергәннәр. Киләсе елларда торак пунктлар янында булган бакчалардагы йортларның барысында газга тоташтырып бетерү бурычы тора. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Инвалидлык белән сату итү һәм ришвәтчелек Казанда прокурор медицина хезмәткәрләрен 26 елга колониягә утыртуны таләп итә. Кем ялган диагноз куйган һәм бу кырын эш аңа күпмәгә төшәргә мөмкин? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Акбарс фанатлары сезон тәмамланганчы ук көтә башлаган яңалык. Бүген команда яңа тренерлы булды. Әнвәр Гатиатуллинны рәсми рәвештә Казан клубының баш тренеры итеп билгеләделәр. Аның белән килешү 2 сезонга төзелгән. Акбарс җитәкчелеге хәбәр итүенчә, Әнвәр Гатиатуллинның башка командалар белән ничек эшләвен күптән күзәткәннәр. Монда аның бай тәҗрибәсен билгеләп үттеләр. Ул балалар спорт мәктәбеннән алып, Россия җыелмасына кадәр зур юл узган остаз. Әнвәр Гатиатуллинга 48 яшь, ул тумышы белән Чиләбедән. Россиянең спорт ustası отказанган тренер. Төрле елларда Белые медведи, Трактор, СКА командаларында тренер булып эшләде. Башкалада БРИКС уеннарына әзерлек тулы куәткә бара. Ул 12 июнь көнне ачылачак. 5000 артык катнашучы 29 спорт түрі буенча көч сынашыр дип көтелә. Әлеге уен 2016 елдан бирле үткәрелеп килсә дә, булай зур итеп беренче мәртәбә оештырыла һәм ул 2 атна дәвам итәчәк. Моның өчен Казанда 18 спорт объектын әзерлиләр. Әлеге командалар тулысынча формалашып бетмәгәндә, БРИКС уеннары вакытында кунакларны ничек каршы алачаклар һәм аларга нинди программа тәкъдим ителә? Бу хакта Чулпан Касымова. БРИКС илләр уеннары башланырга 1 айдан кимрәк вакыт калды. 60 илдән 5000 спортчы килүе көтелә. Казан кунакларны каршы алырга әзерләнә. Спорт корылмалары, кунакханәләр һәм юллар цикләндерелә.
Казанның бокс һәм стәл теннисы үзәгендә ремонт эшләре бара. Инженер, җылылык, электр шелтәрләре, идән, яктырткыч һәм спорт җиһазлары алмаштырыла. 30 теннис стәле һәм бокс өчен 6 ринг сатып алганнар. Төп зал 1800 тамашачыга исәпләнгән. Бүген аны башкала мэры Илсур Метшинда карады. Это спортивные состязания, которые в очередной раз прославят Казань. БРИКС ярышлары Казанны тагын да танытачак. Иң мөһиме, әлеге чарадан соң шәһәрдә 2000-нан артык бала спорт белән шөгыльләнсен өчен яхшы шартлар калачак. Для 2000 наших юных любителей спорта замечательные условия. Занятия спортом останутся на долгие годы. Уеннар 18 спорт объектында үтәчәк. Алар барысы да универсиададан калган мирас ди спорт министры. Хәзер корылмалар замана таләпләренә туры китереп яңартыла. Спортчылар универсиада авылында торачак. Анда да уңайлы шартлар булдырыла. Все эти объекты находятся в стадии уже завершения. Хәзер объектларны төзекләндерү тәмамланып килә. Күбесе универсиададан соң яңартылмады. Шуңа яңа җиһазлар һәм спорт инвентарьлары да алырга туры килде. Биналарның эченә аерым зур игътибар бирергә кирәк. Кайбер электроника җиһазлары да искерде. Аларны да яңартабыз. Вот в течение этого сезона мы обновились капитально по многим объектам. БРИКС уеннары 12 июнь Россия көнендә Казан экспода ачылачак. Бу бик зур тамаша булыр дип ышанабыз ди министр. Рәсми ачылыш тантанасына билетлар сатылмаячак, ә 20 көнне кунакларны Сабантуй бәйрәменә чакыралар. Такой опыт имели на универсиаде. Мондый тәҗрибәне универсиада вакытында кулланган идек. Ул вакытта кунакларны ябылу тантанасына чакырдык. Аларга милләтебезнең гореф-гадәтен, йолаларын, миллилеген күрсәтергә җыенабыз. Шулай ук көн саен мәдәни чаралар үтәчәк. Ризык мәсьәләсенә килгәндә аш-су осталары бөтен ил кухнясында әзерли. Алар барсы да хәләл булачак. 400-гә якын комплект медаль уйнатыла, 29 спорт төре буенча көч сынашачаклар. Әлегә спортчылар исемлеге тулысынча расланып бетмәгән. Иң зурысы Россия командасы булыр дип көтелә. Анда Татарстаннан да егет-кызлар кергән. Шулай ук Бразилиялеләр дә тырышып әзерләнүен белдергән. Уку йортыннан безгә билетлар ниләр биргәч, мин сразу же барырга булдым. Бик кызык булыр дип көтәм. Соңрак карар менә анда нинди уеннар булганын. И анарсын уже улим ниндиләрдә барам. Виды спорта единоборство. Мин көрәш һәм футбол, волейбол, баскетбол кебек уеннарны яратам. Хәзер йөзү, спорт гимнастикасы, фехтование, дзюдо, карате, көрәш, бадминтон, самбо, ушу кебек уеннарга билетлар сатыла. 20 000 кеше алган инде. Алар арасында Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгород өлкәләрендә яшәүчеләр бар. Билет бәяләре 100-дән алып 300 сумга кадәр. Бу теләгән һәркем керә алсын өчен эшләнә. Билетларны БРИКС уеннарының рәсми сайтыннан алырга мөмкин. Шулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов, Росреестр җитәкчесе Алекс Куфинский белән очрашты. Алар Татарстанда пространство мәгълүматларының ил күләм системасы дәүләт программасын гамәлгә ашыру турында сөйләштеләр. Аның максаты ЕГРН мәгълүматлары һәм дәүләт хезмәтләре сыйфатын арттыру. Алекс Куфинский билгеләп үткәнчә, бу платформа җир һәм милек белән бәйле барлык хезмәтләрне тизрәк башкару мөмкинлеген бирәчәк. Тоткарлыкларны киметү төп максат. Икътисад үсешенә дә уңай йогынты ясый, кешеләргә дә җиңелрәк булачак диләр. Республика рәисе Дорхана концерны башлыгы Александр Ханин белән очрашты. Әлеге холдинг сәнәгать предприятиеләре, шәхси йортлар, шәһәр инфраструктурасы һәм авыл хуҗалыгы өчен биналар төзүче оешмалардан тора. Аңа 26 компания, Россиянең төрле төбәкләрендә эшләүче 32 завод керә. Татарстанда 2 бүлекчәләре дә бар. Беренче завод 2013 елда Лоиш районында ачылган. Складлар өчен автоматлашкан җайланмалар җитештерелә. Столбище бистәсендәге икенче заводны 2021 елда кулланылышка тапшырганнар. Анда тиз төзелә торган биналар, төзелеш, металл конструкцияләр җитештерелә. Милләттәшләребезгә кабат ярдәм кирәк. Бу ялларда Омск өлкәсендәге авылларны су басты. Ишем Тамак районындагы Әшевән авылында 8 майга каршы төндә дамба җимерелгән. Йортлар түбәләренә кадәр су астында кала. Авыл халкын башка җиргә күчергәннәр. Кайлы, Кече Игиза, Зура Тибенде, Әбәркүл авылларына зыян килгән. Бөтен дөнья татар конгрессы халыкка ярдәм җыю өчен махсус счет ачты. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов күрсәтмәсе буенча бу көннәрдә Омск төбәгенә гуманитар ярдәм төялгән беренче йөк машинасы да юлга кузгала. Акча күчерергә теләүчеләр өчен реквизитлар экранда күрсәтелгән. Уңайлырак булсын өчен махсус QR код та бар.
Халыкара гаилә көне алдыннан Казанда беренче тапкыр Идел буе демография форумы узды. Ул Татарстан фәннәр академиясе ярдәме белән оештырылган. Башкалага Мәскәү, Түбән Новгород, Мордовия һәм илнең башка төбәкләреннән галимнәр, студентлар җыелды. Шулай ук СВО ветераннары һәм анда катнашучылар бар иде. Рифкат Миннеханов аларга фәннәр академиясенең рәхмәт хатын тапшырды. Форумда ватанпәрвәрлек һәм гаилә кыйммәтләре турында фикер алыштылар. Махсус хәрби операция вакытында кеше хукукларын саклау, анда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм мәсьәләсенә аерым игътибар бирелде. Төрле формада бу эшне апарга кирәк. Без уйлыйбыз, бүгенге форумда ничектер бу сорауларны күтәреп, күрсәтеп, бер шундый җыелышка үткәреп үзгәртеп булмый. Өчен гел эшләргә кирәк. Бакчалардан, мәктәпләрдән, семьядан күп тора. В семье формируются основные взгляды. Кайбер мәсьәләләрдә күп нәрсә әти-әнидән тора. Тормышка карашлар, гаилә кыйммәтләрдә нәкъ менә бирдә формалаша. Балаларда ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүдә дә аларның өлеше бик зур. Бүген Питрәч районында якташлары Татарстанның халык артистлары Раушания Юкачева белән Айдар Хафизның исемнәрен мәңгеләштерделәр. Алар икесе дә мондагы Күн авылында туып үсеп, бар гомерләрен Камал театрына багышлаган шәхесләр. Раушания Юкачева сәхнәдә 40 ел, Айдар Хафиз ярты гасыр уйный. Шул ук вакытта туган авыллары өчендә җан атып яшиләр. Бүген Раушания Юкачева җирләнгән урынга кабер ташы урнаштырдылар. Мәдәният йортына Россиянең атказанган артисты Айдар Хафиз исеме бирелде. Рухына дуга кылалар, аның белән бәйле хатирәләрне искә төшерәләр. Раушания Юкачева кабере янына бүген туганнары, авыл халкы һәм хезмәттәшләре җыелды. Кабер ташына Лена Шагырҗанның шигъри юллары язылган. Алар тулысынча әнине тасвирлый. Аның кебек үк үзенчәлекле һәм башкаларга охшамаган ди кызы Светлана. Мондый матур әни кебек булсын. Люцапа миңа шигырьне җибәргәндә мин беренче тапкыр укудан аңладым. Ул шигырь менә нәкъ шушы, нәкъ әни турында. Яшьрәкләрдә дә бергә уйнадык. Инде бик ни Туфан абының авылы такбайында менә тәмле тамак белән безнең бөтен сериядә шундый. Бер җыртагы, бер мәче белән беретне рәхәтләнеп уйнаган иде. Грим бүлмәсенә килеп керер сыман. Безне үзенең халкы буенча дер китереп шулай селкетеп алыр кебек. Раушания Юкачева тамашачыга Казан егетләре спектаклендәге Фирдәүс, Гөргри кияүләрендәге Катрина, Диләфрүзгә 4 кияү комедиясендәге Саҗидә рольләре аша яхшы таныш. Ул Камал театры сәхнәсенә 40 елга якын гомерен багышлый. Шул вакыт эчендә 30дан артык роль башкара. Минем юатучым да булды. Авыр вакытларда ул миңа нык зур ярдәм иткән кеше. Ир йөрәкле, шундый менә батыр, көчле хатын-кыз ул безнең. Безнең курсташлар арасында да ул безне менә тотып торадыр ие. Айдар Хафизов исеме бирелү тактасын ашарга. Күн авылы мәдәният йортына хәзер Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов исеме бирелде. Анда элмә такта урнаштырдылар. Музейда аның белән бәйле истәлекләрне туплаганнар. Яшь буын шундый якташлары барлыгын белеп, талантлы шәхесләр үрнәгендә тәрбияләнергә тиеш диләр. Ул татар театрын һәм татар телен үстерүдә зур эш башкарды. Инде берничә ел районда үткәрелә торган чаралар Айдар Хафизов истәлегенә багышлана. Ул бик белемле кеше иде, бик белемле артист иде, бик оригиналь кеше иде. Менә соңгы елларда без шаккаткан идек аның умарталык белән мавыгы турында. Айдар Хафизов ярты гасыр гомерен сәхнәдә уздырган шәхес, аны милли җанлы туган тел дип янып яшәгән артист буларак искә алалар. Курчак туенда Гайнибай, Талак-талакта Мирсәет, Китмәгез тургайларда Азамат кебек төрле яшьтәге һәм төрле холыктагы рольләрне уйнарга туры килә. Бар да бар, тик юк туганнар, мин ятим монда, ятим. Бу мин. Галиәсгар Камал театр артистлары бакыйлыкка күчкән хезмәттәшләре истәлегенә концерт оештырды. Аны карарга бөтен авыл халкы җыелган иде. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Хәзер реклама һәм һава торыш турында мәгълүмат аны Айрат Шамс җиткерер. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстан киләсе тәүлектә антициклон тәэсирендә калачак. Явым-төшемнәр көтелми. Температура күтәрелә, әмма төнлә һаман да салкын булачак.
Хәзер тулырак. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү май айында 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф күпе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Орша, Яшелүзән, Балташ шәһәрләрендә яңгырлар көтелми. Аяз була. Көндез температура +12-14, төнлә 0+2 градус. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта аз болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 11-14 градус жылы, төнлә 1 градустан 4 градуска кадәр жылы. Шистай, Нурлат һәм Яңа Шишмәдә аяз учан болытлы. Яңгыр вәгъдә итмиләр. Көндез температура +12-13, төнлә -2+2 градус. Актаныш, Менделеевск һәм Сарманда алмашынучан болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез +12 градус, төнлә -1 градустан +2 градуска кадәр. Әлмәт, Азнакай һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 11-13 градус жылы, төнлә 0-2 градус. Монда аяз учан болытлы, яңгыр көтелми. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә кояшлы көн фаразлана. Зөядә температура көндез 14, төнлә 2 градус жылы. Явым-төшемсез, аяз булачак. Болгарда көндез 12 градус, төнлә 3 градус жылы. Монда кояшлы, яңгырлар вәгъдә ителми. Алабугада алмашынучан болытлы, явым-төшемсез була. Температура көндез +12 градус, төнлә 1 градус жылы. Горки Әмәт паркы янәшәсендә Горки метро станциясе янында сезнең өчен Новый Горки торак комплексында кирпечтән төзелгән йортта махсус дизайнда эшләнгән һәм white box ремонты белән фатирлар тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүматны 2-677-677 телефоны аша шалтыратып белә аласыз. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Казанда кояшлы була, яңгырлар вәгъдә ителми. Температура көндез якынча 14, төнлә 4 градус жылы. Атмосфера басымы нормадан югарырак, 763 мм. Жил төньяк көнбатыштан секундына 2 метр тизлектә. Дымлылык 24%. Җирнең магнит кыры тотрыксыз. Әлегә шулар. Безнең белән булыгыз.